Барығызға да сәлемнәр. Каналыма хош келдігіз. Эффект туқыма деп аталған хикаянің давамын оқиым. Бұл енді 5-ші бөлек бола. Башладым. Язгілімнің шул секундта көңіліне Ленинді күнләшу, шул ук вакытта ашу хисе таралды. Ул икедә уйлап тормыйча янында басып торган урынны үзе борды да кочаклап алды. Моны көтмәгән егет башта гаҗәпләнеп калды, әмма күңелендәге хисләр вулкан булып атылдылар. Бар дөньяны оныттырдылар. Язгылым исә элеккеге егетеннән үч алам дигән уй белән башлаган эше мондай ук борылыш алыр дип куен уйласын. Үзе дә сизмәстән коткаручысы кочагына бөтенләй диярлек сыенып бетте. Бер ара Рунның кочагында калган килеш элеккеге егете ягына күз төшерде. Ул хатыны белән китеп барган иде. Язгылым ничек кинәт Рунны кочаклаган булса, шул ук тизлек белән аның кочагыннан атылып чыкты да кайтыр юлга таба йөгерде. Каян юлына килеп чыкты, каян очратты, каян күрде? Сәхнә тормышында үзен мыскыл иткән кешегә барлыкка килергә иртәрәк бит әле. Әнә, ул аны юкка чыгарырга әзерләнеп бетмәде. Үзен байлык белән якларлык дәрәҗәгә җитмәде. Үзе дә уйламастан Рунга өмет бирде бит. Күңелдә уянган өметтән баш тарту бик авыр икәнен Язгылым бик яхшы белә. Әнә кайчандыр аның да күңелендә мәхәббәт барлыгына, яраткан кешең белән гомергә бергә яшәргә, балалар үстерергә өмет уятып, аннары шул ук өметләрне пыран-заран китергән кеше рәхәтләнеп башка берәү белән ял итеп йөри. Язгылымның һеч кенә дә аның төсле кыланасы килмәде. Рун кызда кинәт күзәтелгән үзгәрешне юктан гына булмавын тиз аңлап алды. Кыз караган якка да күз төшерде, әмма шикләнерлек берни дә тапмады. Һәм кыз артыннан чапты. Берничә минут элек кенә элеккеге егетен янындагы хатынына көнләүдән кызган, аннары планнары үзе теләгән юлдан китмәүгә тагы бер кат үртәлгән Язгылымны алыштырып куйдылар диярсең. Ул көтелмәгән очрашуны бөтенләй башыннан чыгарып ташлап, бер ара Рун хакында уйлый башлады. Дөрес, Рун аңа баштан ук якын тоелды, ләкин ул бу якынлыкны күңелендә бәләдән коткарган өчен рәхмәт хисе уянудан гына килеп чыккандыр дип фаразлады. Менә хәзер исә аны бөтенләй башка хисләр биләп алды. Әмма бу хисләргә бирешү һич кенә дә ярамый. Югыйсә. Бер тапкыр күңелен биреп карады инде, аяк астына салып таптырга кыенсынып тормадылар. Җитәр. Бер үтеп чыккан утны тагын бер кабат үтәргәме? Юк, ул йөрәр кыз түгел. Бүлмә эченә сыеша алмый, әле тәрәзә каршына килде, әле ишеккә барып сөялде. Һич кенә үзенә урын таба алмады. Берникадәр вакыттан соң гына үзен кулга алды һәм шунда гына элеккеге егетен кабат исенә төшерде. Бу юлы аның күңелендә бернинди көнләшү хисе, ачу да калмаган иде. Кайчандыр үлеп гашык булган кешесе өчен беренче тапкыр тыныч кайгырды. Аны уйларыннан Рун айырды. Егет кызның ишегендә шагып тормыйча атылып керде. Тәрәзә каршында басып торган кыз каршына килеп басты. Кырыс тавыш белән соравын юллады. Нигә шулай эшләдең? Язгылым аңламаганга сабышты. Рун аңа тагын да якынрак килде. Кыз ул якын килгән саен ныграк каушады. Егет берникадәр тавышын йомшартты. Гөлем, син үзеңне сәер тотасың. Мин Фәридәнең дә синең дә куркынычсызлык өчен җавап бирәм. Шуңа күрә барсын да белеп торырга тиешмен. Сөйлә, ни булды бу? Тормышта килеп чыккан хәл күңелне никадәр ныграк яраласа, аның турында сөйләүе шул тиклем авыр. Чөнки авыр уйларны күңелдә җитди йозак астында бикләп тотуы җиңелрәк кебек. Аларны тартып чыгарып кемгәдер күрсәтүдән дә җитенрәк нәрсә юк сыман. Язгылым да тиз генә үзенең беренче бәхетсез мәхәббәте хакында сөйләргә батырчылык итмәде. Рун аннан нәкъ менә шуны таләп итә. Кызның күңелен каян аңласын соң ул? Кычкырып көләр дә, шул булыр. Әле син ташланды кыз икән, байлык эзләп чыгып киткән акылсыз кыз дияр. Егет каршына ук килеп басты. Сүзсез калган кызны кочагына алды. Язгылым карышмады. Башын аска игән килеш гаепле бала кебек басып тора бирде. Шул вакыт Рун аның колагына иелеп: "Гөлем,
Мен сені қорқыттым бұғай, деді. Сұрау ала деп ойлама, әгерде әйтірге тілемесің, әйтме, тек зіңғар сақ бола көр. Шынки, Хатипқа тағын янағанар. Фәридеге зиян салу білен қорқытқандар. Мен бұл хақта етмеген едім. Бұршысым келмеді. Шуңа көре меңа хәзір бигрәк те шикле булырга кирәк. Теге вакыттагы кебек сине интектирүләрен теләмим. Әгәр минем күз угымнан ни дә булса читтә калса, начар булуы бар. Гөлем. Мин бит игътибар иттем. Син комлыкта кемнедер күрдең. Язгылым Рунның кушагыннан атылып чыгып читкә барып басканын сизми дә калды. Димәк, аңа дөресен әйтергә кирәк. Югыйсә, үзенә әллә никадәр яхшылык эшләгән һәм бүгенге көндә дә аның өчен куркып, борчылып торган кешене аңлау мөмкин түгел. Алдау мөмкин түгел. Хәтта моңа кадәр үзе турында әллә ни күп сөйләмәскә карамастан аңа ышандылар. Төпченеп тә борчымадылар. Вакыт җитте. Егеткә ачылырга кирәк. Әмма ничек булса да. Рун Язгылымның артына килеп басты. Ипләп кенә җилкәсеннән тотып үзенә таба барды. Гөлем, сине нидер борчый, әйтмисең генә. Әгәр дөресен әйтсәң, үзеңә дә миңа да җиңелрәк булыр. Җитте. Язгылымның кинәт кычкырып җибәрүе булды, егет җиткә тайпылды. Аны кызның тавышыннан бигрәк күзләрендәге яшь сискәндерде. Егетнең югалып калуыннан файдаланып, кыз тизрәк бүлмәдән атылып чыгып китте. Киләчәген кайгырткан, үз ишен тапкан Айгиз үзенең уңышлы өйләнүенә чын күңелдән ышанып, сөенеп, хатынын ияртеп Төркиягә туй сәяхәтенә килгән иде. Язгылымга карата ниндидер тирән хисләре булмагангадыр, артык борчылып кайгырып ятмады. Шулай да авылдан бер әйләнеп килде. Язгылым үзе кире какты мине. Сез белмисез, аның егетләре бар, дигән икеле-микеле сүзләр сөйләргә дә өлгерде. Шуннан берникадәр вакыт узуга хатынын ияртеп ял итәргә чыгып китте. Һәм менә авыл кызы Язгылым Төркиядә. Ул да кайгырып ятмаган икән. Әбисе авылга кайткач кызымны рәнҗеттең дип сөйләнеп торган булды тагын. Язгылым белән булган кеше кем икән? Күңелем бер үк вакытта көнләшү хисе, шул ук вакытта кызыксыну, аптырау биләп алды. Аның Язгылымны күреп сөйләшү теләге артканнан арта барды. Тик кызны кабат каян эзләп табаргасың? Комлыкка барыргамы? Әллә инде кунакханәдән юлларгамы? Тукта, нәрсәгә соң аңа Язгылым? Әнә янында бай бишәсе, банкта икесенә гомергә җитәрлек акча, әтисенең кая карама файда гына китерә торган таныш белешләре. Тагын ни кирәк? Ниндидер җитми аңа. Бәлки Язгылымның бер катлылыгыдыр, бәлки яратып, ышанып каравыдыр, бәлки Язгылымны үзенеке итә алмаудыр. Әлеге Айгиз үзе дә ачык кына итеп күз алдына китерә алмады. Күп баш катырга яратмаган иркән малай барсын онытырга теләп хатынына үрелде, ләкин тегесе аның кулларын читкә сыпырып кына төшерде. Айгиз исә тагын Язгылым турында уйлап куйды. Ул булай эшләмәс иде. Язгылымны кабаттан үземә каратырга кирәк. Ничек тә очратып сөйләшергә кирәк аның белән. Әнә шул аның йокысын бөтенләй качырды. Аннары кунакханәнең беренче катында ресторанга юл тотты. Анда кәефләнеп алып, Язгылымны вакытлыча онытты. Яңадан күз күрер дип уйлады. Рун да төнен тыныч үткәрмәде. Язгылым белән араларында булган күңелсез сөйләшүне оныта алмады. Бер яктан ачылып бетмәгән, аңа ышанмаган өчен кызга үпкәләде. Икенче яктан үзе үк аны үпкәләттем дип борчылды. Фәридә белән сөйләшергә, аның белән киңәшләшергә карар итте. Шәхси дәресләр бирергә киткәнче Язгылымның гафу итүен сорады. Кыз аңа: "Борчылма, Рун. Мин үзем алай эшләргә тиеш түгел идем", диде дә артык тизрәк ашыгып чыгып китте. Ә менә Фәридә белән сөйләшү озаккарак сузылды. Фәридә, кичә комлыкта сәер хәл булды. Язгылым мине үзе кочаклады, үзе үпте. Сүзен әйтеп бетергә өлгермәде. Фәридә кычкырып көлеп җибәрде дә, моннан да сәеррәк хәл булуы турында моңа кадәр ишеткәнем юк иде. Син нәрсә, Рун, үзеңне бер дә кызлар үпкәне юк дип әйтмәкче буласыңмы әллә, дип шаяртты. Юк, ышанда түгел. Язгылым миңа калса комлыкта кемнедер күрде. Шуннан соң шулай эшләде. Ул моны кемгәдер күрсәтер өчен генә тырышты. Ә үзе ни дейсең? Без аны белән сөйләштек,
үпкеледі генә миңа. Әлбәттә үпкәләр. Икеткәйем, кызлар күңеле пыяла, ялгыш тотсаң уала дигәне ишеткәнең юкмы әллә? Ләкин ул бит нидер яшерә. Хәзерге вакытта бер кайчанда булмаганча миңа барсын да белеп тору кирәк. Хатип та шуны таләп итә. Үзең беләсең, Хатипка начарлык теләүчеләр нияте барып чыкмады. Очраклы гына рәвештә сине Язгөлем белән бутаулары аркасында барсы яхшы бетте. Әмма алар максатларына ирешмәй туктала торганнардан түгел. Әзер торырга кирәк. Мин инде өйдән дә чыгарга курка башладым. Ярый, Фәриде, алай ук куркма инде. Хатип та син дә сак астында. Язгөлемне дә күз угыннан җибәрмәскә кирәк. Бары тик безгә уяулыкны гына югалтмаска кирәк. Менә Язгөлемнең генә үзен сәер тотуы ошамый. Син аның белән сөйләшә алмассыңмы? Ярый, сөйләшермен. Урын, син үзең аңа битараф түгел кебек. Әллә мин ялгышаммы? Егет мондай туры сорауны көтмәгән иде. Ни дип җавап бирергә дә белми калды. Хәтта кызарып чыкты. Димәк, ялгышмыйм. Ярый, Рун. Әйтмәсәң дә аңладым. Язгөлем акыллы кыз, кулыңнан ышкындырма. Рун, син миңа бер туган энем кебек якын. Безнең өчен эшләгәннәрең җитәрлек булды. Мин чын күңелдән синең бәхетле гаилә коруыңны телим. Әлеге сөйләшүдән соң атна 10 көн тыныч кына үтте. Язгөлем белән Рун күп аралашмады. Алар бер-берсеннән качып йөрүче яшүсмер малай белән кызны хәтерләттеләр. Моны Фәриде елмаеп кына күзәтте. Ул Рун кушканча Язгөлем белән сөйләшеп карамады түгел, карады. Әмма кыз сүзне һаман читкә борды. Аңа кыз элеккедән дә ныграк йомылган кебек тоелды. Бу әлбәттә аны сагайтты. Язгөлем Рун белән аралары бозылуга үзен кая куярга белми башлады. Һаман сайын аның белән очрашып сөйләшүдән качса да, егеткә карата кызыксынуы көннән-көн артты. Кымлыкта булган хәл өчен уялды. Айгыз аркасында юләрлек эшләп ташлау өчен янә үкенде. Ул Төркиягә килгәннән бирле үзен ялгыз итеп хис итмәгән иде. Хәзер исә кабат ялгызлык күңелен ашый башлады. Юктан да эче пошты. Барсын да ташлап авылга әбисе янына кайтасы килде. Кымлыкка барудан да туктады. Кабат Айгызны очратудан курыкты. Ә борчу бөтенләй көтелмәгән тарафтан килде. Язгөлемнең әбисе авырып китү турында шалтыратып әйттеләр. Аңа кичекмәстән авылга кайтырга кирәк. Иң газиз кешесе авырганда ул монда рәхәт чигеп ята алмый бит инде. Бу хәл Рунны аптырашта калдырды. Чөнки аңа Фәридәне дә, Язгөлемне дә сакларга кушылган. Язгөлемне һич кенә дә ялгызын кайтарып җибәрергә ярамый. Югыйсә, тагын әллә ни булуы бар. Фәридәне дә калдыра алмый. Хатип иң беренче чиратта аңа ышана. Нишләргә? Бу сорауга дүртсенең берсе дә тиз генә җавап бирә алмады. Бары тик Язгөлемнең генә бернигә карамастан авылга кайтачагы ачык иде. Хатим, кайтырга кирәк, анысын аңлыйбыз. Әмма без синең өчен куркабыз, дип кызга карады. Язгөлем, курыкмагыз, берни дә килеп чыкмас, диде. Рунның кызны ялгызын җибәрергә теләмәве йөзенә чыккан иде. Моны сизеп торган Хатипка: "Синең белән бергә Рун да кайтыр. Рун барса гына мин сине җибәрәм", дип әйтүдән башка чара калмады. Юк, кирәкми. Рун сезнең белән калсын. Ул миңа караганда сезгә ныграк кирәк. Мин барыбер кайтачакмын. Аннары куркыныч бит миңа түгел, сезгә яный. Шуңа күрә мине самолетка озатып кую, утыртып җибәрү җитә. Кыз каршы килсә дә Хатип үз сүзен бирергә теләмәде. Ахырдан Язгөлем белән үптәшкә башка тән сакчысын җибәрергә булды. Рун дустының мәсьәләне шушылай чишүе белән килешергә теләмәсә дә каршы төшә алмады. Аэропортка исә кызны үзе узата барды. Шул ук вакытта башка юлдан аэропортка Айгыз да юл тотты. Кадерле дуслар, шуның белән 5нче бүлекне туктатып торам. Алдагы бүлекне киләсе видеодан тыңлый аласыз. Очрашканга кадәр.